Миләүшә белән Илдар Гареевлар Иске Корамал авылының иң кунакчыл һәм тату гаиләләренең берседер. Бу пар Ходай тарафыннан бер-берсе өчен яратылган. Алабуга мәдәният училищесында режиссер белгечлек алып кайткан кыз Тотбүләр мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе итеп эшкә билгеләнә. Аннары Миләүшә хезмәт юлын Иске Корамал авылы клубында дәвам итә. Авыл мәдәният йорты директоры булып 37 елга якын тырыш хезмәт куя. Булачак тормыш иптәше белән дә клубта танышалар. Без шушы өйгә күчкәч, әби белән бабай да безнең белән килдек, күрше әби бабайлары. Бабай үлеп китте дә инде. Өй бик зур, нишләргә дә дип аптырап тормадык. Нидән приюттан балалар кабылдык инде. Башта алдык 3-не, 2 бер туган, тагын бер малай. Алар инде үсеп чыгып киттеләр. Икесе үз тормышлары белән берсе Уфада, берсе Чаллыда яши. Буш урыннарыбыз бар. Бу ятим балалар интегеп яшәмәсеннәр дип bir bala bulsa da alıq degan bizning Tatarның milli o'zаңы бар бит инде күңелдә. Шифа ничектер изгелек, яхшылык эшлисе киләме, савап эшлисе киләме. Шушы этләрдән мен үзебез аңламадык. Бер балага документлар тутырган идек. Нәкъ шул безнең документ әзер булган вакытта безнең авылда ук тәрбияләнә торган 3 баланың тәрбиягә алган анасы үлеп китте дә безгә күчәргә туры килде аларга. Шулай итеп бергә бик матур гына яши башладык. Илдар абый һөнәре буенча шофер, лаеклы юлга чыкканчы машинада эшләгән. Миләүшә сәнгать кешесе буларак авыл җирлегендәге чараларны оештыручы да, башлап йөрүче дә була. Гәрәевлар 2 балага гомер бүләк итәләр. Балалар үсеп чыгып киткәч, тәрбиягә бер туган 16 яшьлек Денис белән 14 яшьлек Янны алалар. Алар приемный гаиләдә яшәгән була. Тәрбиягә алган әниләре вафат булгач, балаларны үз җирлектән җибәрәсе килми дип, шушы адымга баралар. Алардан бергә 10 яшьлек Радикны алып кайталар. Сагында урыс әйткәндә Каков, привет Таков, әйбәт булсаң, алар да әйбәт инде. Син ничек аларны хөрмәт итәсең, алар да сиңа шуны хөрмәт белән кайтарырга тырышалар инде. Эшкә өйрәнәләр, авыл булгач инде. Бәрәңгесендә утыртасы була, тегесендә эшләсе, мызында көтүгә дә чыгасы була, алар көтүгә чыгырга сөйрәп көтеп торалар инде. Шул бөтен эшне бергә эшлибез инде. Өйдәгесендә, тыштагысында. Балалар үсеп чыгып китте, һәм берсе генә калганда мин бер үзем генә иптәш кирәк миңа дигәч, тагын 3 алдык. Шулай итеп барысы 6 бала аларга туры килде. Ул балалар инде ата-ана назына мәхрүм балалар. Минем бер кызым ятим, үз балабыз кебек. Әни минеңа берәүнең дә кызым дип әйткәне юк дип күзләреннән яшьләр чыккан ул балаларга ничек мәрхәмәт күрсәтмисең, ничек яратмыйсың. Тәрбиягә алган балаларга 18 яшь тулып, алар шәһәргә укырга киткәч, Радик иптәшкә упай сорый. Гәрәевлар кабат документ җыю эшенә керешә һәм авылдагы Ноз балалар приютыннан 11 яшьлек Герман белән 10 яшьлек Каринаны, 9 яшьлек Рамазанны алып кайталар. Мин монда 7 ел буе торам. Илдар абый белән яшап аны әни кебек, әти кебек бик нык яратам. Үзем әти белән генә аралашып торам. Янымда нык рәхәт. Гәрәевлар кебек гаиләләр бик сирәк. Аларның гаиләсендә балалар йомшак урын, җылы ризык табып кына калмаган, ә чын мәгънәсендә әти-әниле дә булган. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.